Иң соңгысы һәм иң ерактагысы, хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар, хәерле кич, хөрмәтле милләттәшләр. Без уян якларыннан сезгә Казанга кайнар сәламнәребезне алып килдек. Ел саен Уян шәһәрендә Фирдүс концертлар белән килә. Һәм быел да 5 көн рәттән ул үзенең матур, моңлы, дәртле, моңландыргыч җырлары белән безнең халыкны, Россиядә яшәүче татарларыбызны рәхәтләндереп сөендерде. Аның концертларында без рәхәтләнеп җырладык, биедек, еладык. Һәм аның белән чын күңелдән горурланабыз. Шушындай авыр заманда, ширләп ятканда да аның җырлары безгә терелергә шифа булып яңгырады. Рәхмәт сиңа, Фирдүс. Кем генә нәрсә генә сөйләсәләр дә, сине халык ярата, халык сине күтәрде. Һәм син шулай булып калырсың. Фирдүснең яңа гына татарлар җыры чыкканнан соң, иң беренче булып без Уянда нәкъ әлегә флешмобка кушылдык. Һәм үзебезнең Уян шәһәрендә менә шушы идеал мягкий мебель дип әйтик, йомшак җиһазлар җитештерүче фабрикада йөзләгән кеше хезмәт куя, күбесе татарлар. Һәм без бүген менә шушы флешмобта җиңеп чыккан, менә шушында килгән иң яшь һәм иң матур